إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فهو المهتد ومن يضلله فلن تجد له وليا مرشدا وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه ومن اتبعه. Ғаламнарны юктан бар кылып, безне үзенең шиксез ниғмәтләрендә яшәтүче бийек Раббыбыз, хак илаһыбыз булган Аллаһ Тәгаләгә мең шөкерләребез, мактау ва улуглауларыбыз булсын. Җирләргә дә, күкләргә дә Аллаһының рәхмәте булып килгән, сөекле пәйгамбәребезгә күңел түрләребездән чыккан дугаларыбыз Аллаһының сәламы һәм салаваты булсын. Азиз кардәшләрем, Аллаһыга тақва булыгыз. Аның әмерләрен үтәгез, аның харамнарыннан тыелыгыз. Аллаһ Тәгалә Кур'ан-ы Кәримдә әйтә: "Я айюхаллазина аману тақуллаха хаққа туқати. وَلَا تَمُوتُنَّ إِلَّا وَأَنْتُمْ مُسْلِمُونَ." Әй иман китергән бәндәләр, Аллаһы Тәгаләгә тиешле дәрәҗәдә тақва булыгыз һәм үзегезнең мөселманлыгыгызны төзәтмәгән хәлдә, мөселман булмаган хәлдә Аллаһ хузурына кайтудан сакланыгыз. Аллаһ Тәгалә Кур'ан-ы Кәримдә безгә борынгы халыклардан килгән күп кенә кыссаларны, ягъни тормышта булган хәлләрне сөйли. Әлбәттә, ниндидер тормышта булган хәл, әгәр дә үз урынын Аллаһның соңгы китабы Кур'ан-ы Кәримдә үз урынын тапкан икән, димәк, бу хәл иң гыйбрәтле. Һәм бу хәл турында уку, аның белән танышу безгә, безнең дөньябызга һәм ахиратыбызга иң зур файда китерә. Аллаһ Тәгалә Юсуф сүрәсендә әйтә: "Нахну нақуссу алейка ахсанал қасас." Без сөйлибез сиңа кыссаларның иң яхшысын ди. Тарихта булган хәлләрнең иң файдалысын, иң яхшысын ди. Һәм бүген сезләргә күпләребез өчен таныш булган, күпләребез өчен якын һәм әлбәттә бөтенебезгә дә якын булырга тиеш Аллаһының бер сүрәсе, Ясин сүрәсендәге бер кыссаны исебезгә төшереп китәсем килә. Әлеге кысса безнеңчә әйткәндә инде 2нче мубин белән башлана һәм 3нче мубингә, хәтта 4нчегә кадәр дәвам итә. 3нче мубин белән бара. Аллаһ Тәгалә Кур'ан-ы Кәримдә әйтә: "Вадриб лахум мәсәлән." Син аларга сөйлә әле бер мисалны ди. Нинди мисал? Асхабул карья. Бер авыл, бер шәһәрдә булган хәлне сөйлә ди. "Из җа'ахал мурсалун." Кашан ул шәһәргә Аллаһының илчеләре килде ди. Галимнәребез әйтә, Ибн Кәсирдә дә шулай дип килә, бу шәһәр борынгы телдә Антиохия булган. Аннан соң халифат килгәч, аңа Антакия дип кушканнар. Һәм бүгенге көндә Аллаһу әгълам, Аллаһ хәерлерәк белә, ул Төркиядә, граница Сирияга якын булган җирдә, Хатай, кайда менә җир тетрәүләр булды, шушы Хатай провинциясында Антакия дигән шәһәр, город Антакия. Әлбәттә, ул заманында башка төрле булгандыр, аның айырмасы зур булгандыр, чөнки ул башка дәүләтләр, башка гасырлар булган. Һәм галимнәребез әйтә, бу авылда, бу җирлектә, шәһәрдә мөшриклек булды диләр. Һәм аның җитәкчесе, патшасы Антиох дип аталган,
Ул халыкны табындырды, халык табынып яшәде путларга. Ягъни алар ширктә иделәр. Һәм Аллаһ Тәгалә шушы шәһәргә 2 илчене җибәрә. Из арсална илейхим ithnayn ди. Без аларга 2 илче җибәрдек ди. Ләкин андагы халык хакыйкатьне кабул итәргә теләми. Аларны ялганчыга саныйлар. Аларга каршы сугыш, көрәш игълан итәләр. Һәм Аллаһ Тәгалә нәрсә ди? Фa'azzazna bi-thalith. Һәм без аларга ди көч буларак, ярдәм буларак 3нче илчене бирдек ди. 3нче илчене бирдек ди. Һәм алар нәрсә дип әйттеләр? Фaqalu inna илейкум мурсалун. Без сезгә килгән Аллаһның илчеләре дип әйттеләр ди. Кем булган бу илчеләр? Бу хакта да галимнәр арасында төрле карашлар бар. Кайберләре Имам Катада мәсәлән, тәфсир галиме, ул әйтә, бу ди Гайса җибәргән илчеләр ди. Бу Гайсәгә ияргән мусламаннар апостоллары дип әйтә Иисусның ди. Әгәр дә алай карасак, димәк бу 2000 ел элек булган хәл. Кайбер галимнәр, тәфсир галимнәре әйтә, юк ди, Аллаһ Тәгалә без җибәргән илче дип әйтмәс иде ди. Шуңа күрә бу бәхәсле мәсьәлә, ул безгә кадәр дә булды, бездән соң да булачак. Алар килеп кешеләрне бер Аллаһка чакыра башладылар. Ләкин бу күфрлектә булган халык пәйгамбәрләрне кабул итәргә теләмәде. Һәм шушы кабул итмәүләренең бер дәлиле буларак безнең әйткәндә отмазка була. Аларның гади кеше булуын әйттеләр. Һәм без ниндидер гади сездә кеше, бездә кеше. Нигә соң әле без үзебез кебек гади кешегә иярергә тиеш дип баш тарттылар. Һәм әйттеләр: "Қалу ма антум илля башарун мислуна." Сез битте безнең кебек кеше генә ди. Һавадан төшкән канатлы фәрештә түгел бит берегездә ди. Безнең кебек 2 аягың, 2 кулың бар. Безнең кебек ашыйсыз, безнең кебек йоклыйсыз, тузан куна. Сез безнең кебек ди. Һәм менә бу кафирләрнең дәлиле ул бүтән заманнарда барган. Һәрбер заманда пәйгамбәрләр килгәч, ул пәйгамбәргә иярмәс өчен кешеләр әйтә торган булганнары. Әниксең Аллаһ күктән фәрештә җибәрмәде безгә? Нигә син безгә килдең Аллаһка чакырырга? Гади кеше тузанга батып, пәйгамбәрбез ялан тәпи, тузанга батып, тирләп килә иде шәһәрләргә, авылларга. Һәм башка пәйгамбәрләр дә гади кеше булдылар. Һәм алар фәрештә көттеләр. Һәм шуннан да җәмәгать бер караганда, әгәр дә авыл шәһәрләргә гади кешеләр түгел, күктән зур канатлы фәрештә төшсә, ничектер кешеләрнең күңелләренә күбрәк үтәр кебек иде. Ләкин юк. Тарихта бер генә бер пәйгамбәрдә фәрештә булмады. Бу Аллаһ куйган канун, закон. Бер кайчанда кешеләргә динне өйрәтү өчен Аллаһ пәйгамбәрне фәрештә җибәрмәде. Һәр вакыт сайлы иде кемнәрне? Шул халыкта яшәгән, шул җирлектә яшәгән, шул халыкны белгән, шулар белән кайнашкан пәйгамбәр итеп кешеләрне җибәрде. Иң яхшысын. Аллаһ аларны саклады, Аллаһ аларны тәрбияләде, ләкин кеше җибәрде. Һәм менә бу сорау кафирләрдә һәр вакыт туып торды. Нигә син безнең кебек кеше, безнең кебек ашыйсың, ишәсең? Гайсәгә дә шулай диделәр. Син нинди фәреш, нинди син килгән, Аллаһыдан килгән илче диделәр. Фaqalu абашару яхдунана. Кешеләр әйтәләр иде, ничек кеше безне туры юлга чакырамын иде. Килсен безгә күктән фәрештә ди. Аллаһ Тәгалә Коръәни Кәримдә әйтә: "Кул лау кана фил арди малаика ямшуна мутмаиннин ланаззална алейхим минас самаи малакар расула." Аллаһ Тәгалә Коръәндә нәрсә ди? Исра сүрәсе 94-95 аятларны укыгыз. Аллаһ әйтә: "Әгәр дә җир өстендә кешеләр түгел, фәрештәләр йөрсәләр ди,
Біз де көктен фәрештә җибәрер идек илче итеп ди. Ләкин җир өстендә кемнәр яши? Фәрештәләр түгел, кешеләр яши. Шуңа күрә кешеләргә кеше килә пәйгамбәр булып. Татарда шундый әйтем бар ул, татарда гына да түгел. Ашның хәлен тук белмәс ди, сытый голодному не товарищ ди. Фәрештә ул кеше түгел. Һәм кешедә булган сыйфатлар фәрештәдә юк. Һәм фәрештә ул кешенең хәлен аңлый алмый, кеше аңлаган кебек. Сахабалар аш, ашарга юк, ничә көн ашамаган. Пәйгамбәребезгә киләләр, күлмәген күтәрә сахаба, таш бәйләнгән, чөнки аш ди, нишлим ди. Пәйгамбәребез үзенекен күтәрә, 2 таш бәйләнгән. Мин синнән 2 тапкыр ашрак ди. Шуңа күрә аш кешегә насихат биргәндә кемнеке үтемлерәк? Кешенекеме, фәрештәнеке? Фәрештә белми бит ул ачлыкның нәрсә икәнен. Фәрештә белми нәрсә ул кешенең аруы. Аңа ял итәргә кирәк, төнне йокларга кирәк. Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва сәллям килеп керде мәчеткә. Бу нинди бауларды? 2 колонна арасында баулар тартылган. Шуннан соң бер сахаба әйтә, синең хатының ди, төнне ди шунда килеп гыйбадәт кыла ди. Баулар нәрсәгә ди? Хәле беткәч, кыямга тора алмый башлагач, шул бауга тартылып тора ди. Пәйгамбәребез әйтә, алып атыгыз бауны ди. Ул хәтле гыйбадәт кылмагыз, йоклыйсыгыз килә икән, йоклагыз ди. Ял итегез ди. Фәрештә аңламый. Фәрештә ул 24 сәгать тәүлегенә гыйбадәт кылала, ишеп йөри ала, нәрсәдер хезмәт итә ала. Кеше алай түгел. Шуңа күрә пәйгамбәребез үзе дә кеше булгач, кеше кешенең хәлен аңлады. Килде бер егет, хәтерлисездер. Я Расулаллах, зина кылырга рөхсәт бир миңа диде. Фәрештә аңлар идеме? Юк, фәрештәдә шахват дигән әйбер. Хатын кызга мәхәббәт дигән әйбер. Ир белән хатын арасында мөнәсәбәт дигән әйбер. Аны фәрештә белми. Пәйгамбәребез ул да ират. Ул ир егетнең хәлен аңлады. Хәтта сахабалар аңламаганда, шуның йөрәгенә үтердә иң хәерле сүзләрне әйтеп аны тәрбияләде. Шуңа күрә җәмәгать Аллаһның кагыйдәсе җир өстенә пәйгамбәр булып бер кашанда фәрештәләр килмә. Кай вакыт пәйгамбәр булып түгел, нәрсәнедер җиткерү өчен беләбез фәрештәләр килде. Сахабаларга да килде, сахабаларга кадәр хадисләрдә килә, ниндидер юлчыларга килә иде. Ләкин бер кашанда кешеләр янына күктән канатлы фәрештә булып килмәделәр. Алар кеше сурәтендә килделәр. Пәйгамбәребезгә дә Җәбраил хадисендә беләбез, Җәбраил килде, ак күлмәктән, кап-кара сакаллы фәрештәләрнең сакалы юк, канатсыз иде. Килде кеше сурәтендә. Шуңа күрә кеше хәлен кеше аңлый. Һәм нинди генә замана булса да пәйгамбәрләр һәрвакыт кеше булып килделәр. Шуңа күрә нәрсә диделәр? Сез безнең кебек кеше, ничек без сезгә иярик дип күфрлек кылды. Ва ма анзалар рахману мин шай. Сез ди Аллаһ шулай дип әйтте. Аллаһ күктән шулай дип иңдерде дип әйтәсез. Юк. Аллаһ бер нәрсә дә иңдермәде дип әйттеләр. Әйе, хәтта җәмәгать күп кенә халыклар Аллаһның барлыгын танысалар да Аллаһның аятларын инкар иттеләр. Һәм моңа мисал сөекле пәйгамбәребез заманындагы гарәпләрдә. Ул гарәпләрдә атеистлар булмады. Аллаһ юк, аны әле кем күргән әле дип әйтүчеләр булмады. Алар бөтенесе Аллаһка ышанды, ләкин Аллаһдан башка путларга да гыйбадәт кылдылар. Ләкин нишләделәр? Аллаһка ышансалар да, Аллаһ иңдергән аятларны кабул иттеләрме? Юк, күфрлек кылдылар. Менә җәмәгать бу бәла ул дөнья беткәнче дәвам итәчәк. Һәм бик күп халыклар Аллаһның барлыгын танысалар да, Аллаһ иңдергән китапларга күфрлек кылдылар һәм кызганыч күфрлек кылачаклар. Һәм менә бу афат безнең татар халкында да, безнең милләтләребездә дә ул бар. Әйе, бүген күп кенә татардан син Аллаһка ышанасыңмы дип сорасаң, әйе, мин ышанам ди. Бисмилласын да әйтергә тырыша. Анда кемдер бардыр инде ди, кай вакыт шулай әйтеп куя. Ләкин юк дими. Чөнки әле 3нче көнне генә юл каршысына КамАЗ килеп чыккач, ул бит дугасын кылган иде.
Әле 3 ел элек кенә баласы ширләгәч, елап-елап дуга кылган иде, мәчеткә садака керткән иде. Аллаһ юк дими. Ләкин Аллаһның аятларын сөйли башласа, кабул итәселәре килмәй. Бүген бик күп кеше шундый хәлдә. Я Раббым, син бар, син бик яхшы. Син миңа юктан бар кылдың, бөтен нәрсәне син миңа бирәсең, ләкин мине яшәргә өйрәтмә, пожалуйста. Я как-нибудь үзем яшим. Бүген шундый хәлдә кешеләр. Аллаһ бар ди, Аллаһның китабын этеп куя, пәйгамбәрен этеп куя. Юк инде, Раббым, мин үзем дә бик акыллы, мин үземчә яшәп, үзем бәхетле булам ди. Аннан башына хәсрәт төшкәч, Аллаһның ул китабындагы бөтен кагыйдәләрне боза, устав бозыла галәмнең. Һәм уставта язылган законны бозсаң, шундый сиңа газап килә ди. Газап килә башлагач, аннан соң әйтә: "А за что меня Боженька наказывает?" ди. Шуңа күрә җәмәгать Аллаһ бар диләр, аның бөек аятларын инкар итәләр. Шуңа күрә булмый. Үзең теләгәненә шанып, монсы кирәкми, мин монысына шаммыйм дип әйтү, ул мөселманлык түгел, ул иман түгел. Алла сакласын. Шуңа күрә нәрсә диделәр? "Ва ма анзала ар-рахману мин шайин ин антум илля такзибун." Аллаһ бер нәрсә дә иңдермәде. Нәрсә сөйлисез? Сез ялганчылар диделәр. Сез ялганчылар диделәр. Шуннан соң Аллаһ Тәгалә әйтә, алар әйттеләр ди: "Калу раббуна я'ламу инна илейкум ламурсалун." Аллаһ белә ди. Сез безне инкар итсәгез дә, ялганчы дип әйтсәгез дә, безгә җитә Аллаһның безгә ышануы һәм ышанып тапшыруы. Ул безнең илче икәнне белә. Ин антум илля һәм нәрсә? "Ва ма алейна илля ал-балагул мубин" ди. Һәм безнең өстебездә ди. Без сезне буйсындырырга, без сезне сындырырга башкасына килмәдек. Без сезгә хакыйкатьне генә ирештерүчеләр ди. Кабул итәсез икән? Итәсез. Үзегез өчен. Юк икән, үз башыгызга. "Калу инна татайярна бикум." Шуннан соң алар әйттеләр: "Без ди сездә шомланабыз ди. Мы видим вас какое-то дурное предзнаменование ди. Сез безгә килдегез дә, сез безгә бәла алып киләсез ахыр ди." Менә бу кешеләр килделәр аларга нәрсәләрендер алыр өчен дә түгел, дәүләтләрен яулар өчен дә түгел, кылыч күтәреп тә килмәделәр. Алар килделәр Аллаһның хак сүзләре белән. Аллаһка иман китерегез, бер Аллаһка гыйбадәт кылыгыз, дөньяда бәхетле булырсыз, ахирәттә җәннәтле булырсыз дип, пәйгамбәребез дә шулай килде, булар да шулай килделәр. Шулай килделәр. Шуңа күрә без сезгә ниндидер шомлану өчен зыян китермәдек ди. "Калу инна татайярна бикум ла иллам тантаху." Һәм без сездә күрәбез ди. Без үзебездә фал ачтык ди, нәрсәдер эшләдек ди, гадат иттек, без күрдек сездә зыян бар ди. Әгәр дә сөйләүегездән туктамасагыз, нәрсә ди? Ланарҗ. Без сезне һич шиксез таш белән атып бетерәчәкбез ди. Ланарҗуманнакум ди. "Ва ла ямассаннакум минна азабун алим" ди. Һәм сез күрүсез бездән бик зур хәсрәт ди. Или туктагыз, китегез ди. Яки инде без сезне ташлар белән атып, без сездә бик зур газап күрсәтербез ди. Бу кешеләр инде, аларның бер гаепләре юк. Күңелләре чиста. "Калу таирукум ма'акум" ди. Сезнең ул шомлануларыгыз ди, үз башыгызга ди. Үз башыгызга ди. "Ин зуккиртум бал антум каумун мусрифун" ди. Сез ди шиктән чыккан халык ди. Сез адашуда ди. Без килдек сезне хак сүзгә, хак юлга чакырырга ди. Һәм шулай итеп, менә шушы путларга табынган халыкны бер Аллаһка өндәргә тырыштылар. Шул вакыт халык ачуга бирелеп карар кылды. Бу пәйгамбәрләрне халак итәргә. Бу пәйгамбәрләрне үтерергә карар кылды. Шул вакыт Аллаһ аларга ярдәмгә шәһәр иченнән бер ирне җибәрде. Һәм әйтте: "Ва җаа мин aqsal madinati rajul." Менә ди шәһәрнең бер читеннән бер ир ди. Яс'a. Ашыга килә ди. Сагый кылу шуннан алынган. Сагый кылабыз. Яс'a. Ул килми, ул шаба. Тизрәк буларны туктатырга. Тизрәк Аллаһның илчеләренә ярдәм итәргә. Менә ди шәһәрнең читеннән бер ир ди. Шаба ди, ашыга ди. Яс'a.
һәм әйтә: "Я каум!" һәм кычкырады: "Эй халкым, бу читтән килгән кеше түгел. Бу шушы шәһәр эчендә яшәүче, шунда туқымалар ясап, нәрсәдер сатучы, беркемне алдамаган, беркемнедән урламаган, честный бер кеше, гади бер кеше чаба." Аны инде галимнәр исеме Хабиб иде ди. Хабиб спешит на помощь. Хабиб ан-Наджар дип әйтәләр. Карагыз, субханалла. 2000 ел үтте. Без һаман минбәрләрдән шушы кешенең исемен сөйлибез. Аллаһ аннан разый булсын. Ул тарихка керде. Гади кеше, әллә кемдә түгел, ниндидер пәйгамбәр дә түгел, галим дә түгел, хак юлны кабул иткән пәйгамбәрләргә ашыга ярдәм итәргә һәм кычкыра: "Я каум, эй халкым" ди, "Иттаби'ул мурсалин." Пәйгамбәрләргә иярегез ди. Ясамагыз алардан дошман, иярегез аларга ди. "Иттаби'у ман ла яс'алукум аҗра." Сезде иярегез, чөнки алар бит сездән бер нәрсә өмет итмиди. Алар бит килмәделәр монда патшаны бәреп төшерергә. Алар килмәделәр монда шәһәрне үз кулларына алырга. Алар килмәделәр сезне алдап, пирамида ясап, акчаларыгызны җыеп качырга. Алар килмәделәр сезнең хатыннарыгызны алырга. Юк, аларга сездән бер нәрсә дә кирәкми ди. Менә бу кешедән бер нәрсә дә өмет итмичә, аларга яхшылык кылу кешенең ихласлыгын күрсәтә. Ихласлыгы, әгәр дә алар нәрсәдер өмет итеп килгән булсалар, хәзер без довериегә керәбез дә, халыкны җыябыз да, патшаны төшерәбез, шәһәр безнең кулда. Юк. Ул пәйгамбәрләрнең бер пәйгамбәрнең дә максаты андый булмады. Һәм безнең пәйгамбәребезнең дә беренче көннән үк килделәр. Әйдә сөйләшәбез, давай договоримся диделәр Курайшлар. Җибәрделәр аксакалларны договариваться итә торган. Нәрсә? Әйдә моны бирәбез, әйдә моны. Пәйгамбәребез Абу Талибка килде. Абу Талиб әйткәч, пәйгамбәребез әйтә: "Монда бу кулыма кояшны куйсалар да, монсына айны куйсалар да, мин хак юлдан тайпам" диде. Шуңа күрә пәйгамбәрләр нәрсәдер өмет итмәде кешедән. Алар бирделәр. Шуңа күрә бүген яшь имамнар кай вакыт миңа киңәшкә килсәләр: "Хәзрәт, менә авылда ни мәчеткә ярдәм итүче юк, ни садака бирүче юк, ни бер нәрсә юк" дигәч, мин тыңлап торам да кай вакыт шул сорауны бирәм: "Ә син үзең ул авылга нәрсә бирдең? Ничә йортта булдың бер ел эчендә? Ничә йортка кирдең? Күпме кешеләр белән очраштың? Күпме гаиләгә кадерле кешесен җирләштең? Кырына басып шунда син аларга нәрсә бирдең? Бир. Аннан соң алар да сиңа бирәчәкләр." Шакыр имам. Бүген күп кеше имам дигәч, сораучы имамны күз алдына кил. Имам бирергә тиеш. Үзендә булган Коръәнне, сөннәтне, гыйлемне, әгәр дә кешеләр шушы гыйлем белән хозурлансалар, ул кешеләр бирәчәкләр. Имамга да, мәчетенә дә, мәхәлләсенә дә бирәчәкләр. Шуңа күрә пәйгамбәрләр алар бер нәрсә өмет итмәде. Алар бирделәр һәм шуңа күрә иярегез ди. Алар бит сездән бер нәрсә өмет итми ди. Шуннан соң нәрсә диде? "Ва ма лия ла а'буду аллази фатарани ва илейхи турҗаун" ди. Ни өчен мин ди, мине юктан бар итүче Аллаһка гына гыйбадәт кылырга тиештер. Чөнки аны битәрли башладылар. "Син ник аларга ярдың? Менә безнең путлар, ник син Аллаһка гына гыйбадәт кыласың" диделәр. Ул әйтте: "Мине Аллаһ юктан бар кылды. Нигә син мин аңа гыйбадәт кылмаска тиеш? Һәм мин дә, сез дә аңа кайтачакбыз" бит диде. Һәм гарәпләрдә дә шул проблема иде. Алар Аллаһ бар диделәр. Аллаһ ризык бирә диделәр. Аллаһка артларын куеп, путларына гыйбадәт кылдылар. "Аттахиду мин дунихи алиха", нәрсә мин Аллаһтан башка, Аллаһ була торып, ниндидер иләһләргә гыйбадәт кылыйммы ди? Мин шул иләһләр артына китимме ди? Ялган булган. "И юридинир рахману бидуррин", әгәр дә Аллаһ миңа берәр зыян китерергә теләсә ди, "Ла тугни анни шафаатухум шай'a", ул бер иләһ тәген миңа ярдәм итә алмаячак ди. Ул аларга аңлата башлады, дәрес бирә башлады, акылларына мөрәҗәгать итте. Әгәр дә Аллаһ миңа бер зыян китерергә теләсә, кайсы иләһегез мине саклап калыр Аллаһтан ди. Аллаһтан кайсысы саклап калыр ди. Шулай иттереп аларны Аллаһ юлына өндәде. Әлеге сүзләрне ишеткән халык чыгарыннан чыкты.
Һәм тәфсирдә килә, халык талпа белән шушы бер гади генә иргә Хабибкә ябыштылар ди. Берсе суқты ди, берсе типте ди. Берсе өстенә басып сикерде ди. Хәлнең кая киткәнен аңлап, Хабибун Наджар, шушы гади генә ир тарихка кирип калган пәйгамбәрләргә борыла. Пәйгамбәрләргә борыла һәм кычкыра: "Инни аманту би раббикум" ди. Белегез ди, мин сезнең Раббыгызга иман китердем ди. Фасмаун ди, ишетегез ди. Ишетегез ди. Сез кыямәттә миңа шахид булачаксыз ди. Мин сезнең хак Раббыгызга иман китердем, мин мөмин ди. Шулай иттереп, аны таптап үтерәләр. Таптап үтерәләр. Һәм Аллаһ хузурында Аллаһ Тәгалә әйтә, аңа әйтелде ди. Кыйла, исказано ему ди. Удхулил джанна. Кир ижмахка. Ступай в рай. Үлде, шунда ук Аллаһның ниғмәтләре көтеп тора. Кир җәннәткә ди. Менә сиңа җәннәт, Аллаһның рәхмәте битте. Бер җирен авыртмый, берсе типкән иде, берсе өстеңә сикергән иде. Берсе тагын нидер шәткән иде, берсе дә юк. Битте. Бер секунд, бер мизгел күчте, тегендә җмах. Беркем кычкырмый, беркем таптамый, бөтенәй бер бар. Җмах, менә шул ул Аллаһның рәхмәте. Һәм шунда шушы ниғмәтләрне күргәч, карагыз, инсафлы кеше. Әле яңа гына аны рәнҗетеп, мыскыл итеп, тел белән генә түгел, аяк белән таптап үтергән халык нәрсә ди? Ул бит аның халкы. Ул аның халкы. Һәм ул аларга рәнҗи түгел, ул аларны кызгана. Ничә ел ул аларны чакырды хак иләһкә. Ул нәрсә ди? Я лайта кауми я'ламун ди. Ой, если бы знал мой народ ди. Эх, минем халкым әнә шунда ди. Аңласа иде ди. Белсә иде ди. Аның хәтта яңадан кайтып, яңадан шул халыкны вагазлыйсы килер иде. Кирәк булса яңадан таптап үтерсәләр дә. Я лайта кауми я'ламун бима гафара ли рабби ва джа'алани минал мукрамин ди. Ни өчен ди? Нәрсә өчен Раббым минем бөтен гынахларымны кичерде ди, һәм мине хөрмәт, ихтирам ияләреннән калды ди. Әйе җәмәгать. Әйе мөселман кешесе кемгәдер үпкәләүләрдән, кемгәдер рәнҗүләрдән аның вакыты юк. Чөнки аның тизрәк Аллаһ хузурына кайтканчы кешеләрне изгелеккә чакырасы килә. Аны кешеләрне төзәтәсе килә, кешеләрне тизрәк җәннәткә индисе килә. Шәкерт чакта остаз килгәч бер шәкерт сорау бирә: "Хәзрәт, авылга кайтам ди. Кешеләргә вагаз сөйлим, чын күңелдә мине сүгәләр ди. Мине сүгәләр ди, гомергә эчтек, ишәбез, син генә анда" дип, әллә нинди сүзләр ишеттерәләр. Нишләргә соң буларга сөйлисе дә килми бит дигәч, теге остаз шундай мисал китергән иде. Менә авылында күл бармы ди? Бар ди. Менә син шушы күл яныннан үтеп барганда ди, бер кеше бата ди. Бата ди. Син аны коткара аласың ди. Шушы кешегә йөгереп барып, шумып, кулын тоттың ди. Тартканда кулын авырттырдың ди. Һәм син әйтте ди: "Эй хайван, минем кулымны авырттырдың бит" дип әйтте ди. Син шуңа үпкәләп, бар бат инде дип кире ташлыйсыңмы аны ди. Теге шәкерт әйтә: "Юк инде ди, ничек үлә бит ул ди. Кешеләр җәһәннәмгә бара ди. Нинди рәнҗү ди имам кешегә ди. Нинди үпкәләү халыкка ди. Чыгараларны уттан ди. Аллаһның җәннәтенә чакыр ди." Шуңа күрә карагыз, таптап, кимсетеп, рәнҗетеп үтерделәр, җәннәткә кирде дә, "Эх, минем халыкны да шушында китерәсе иде" ди. Минем кешеләремне, күршеләремне, башкаларымны да шунда алып киләсе иде. Бу инсафлык дип атала җәмәгать. Аллаһ Тәгаләнең илчеләрен кабул итмәделәр, ләкин хакыйкать иреште. "Ва ма кунна муаззибина хатта наб'атha расула." Аллаһ Тәгалә әйтә, бер генә бер халыкны да газаплаучы булмадык ди, хәтта аларга илчеләр җибәргәнче. Илчеләр килде. Бөтенесе хакыйкатьне ишетте, кабул итмәделәр. Аннары соң Аллаһның күкләрдән фәрештәсе килде. Алар фәрештә сораганнар иде бит. Сез безнең кебек простой кешеләр, ашыйсыз, эчәсез, бәдрәфкә йөрисез. Юк, безгә фәрештә кирәк. Илчеләр китте. Аннары соң фәрештә килде.
إن كان وما أنزلنا على قومه من بعده من جند من السماء وما كنا منزلين. Аллах Тағала әйтә, юк ди, без бер кашан да күкләрдән гаскәр җибәрмәдек ди. Менә анда миллион фәрештә төште кылычлар белән, сөңгеләр белән. Юк ди. Юк, кирәкми. Бу слишком слабый кешеләр. Слабый затлар булар, загыйф. Аллаһ Тәгалә бер фәрештәне җибәрде. Һәм бу фәрештә бер генә ирде. Һәм нәрсә? Ин канат илля сайхата вахида. Бер генә кычкырды ди. Сайха, кычкыру. Это был один крик ди. Фаидахум хамидун. Менә ди, бөтенесе дә җансыз яталар ди. Һәлак булдылар. Бер кычкыру, фәрештә сораганнар, менә килде дә хәл итте бөтенесен. Шуңа күрә, мөхтәрәм җәмәгать, Аллаһының илчеләре килә газап белән түгел. Хәерле хак сүзләрне сөйләүчеләр сине газаплар өчен килми, Аллаһның кәламен җиткерергә килә. Һәм менә бу кыйссада да безнең өчен, уйлану өчен, гыйбрәт алу өчен бик күп нәрсә бар. Раббым Коръәндәге кыйссаларны укып, шулар белән гыйбрәт алып, шулардан гыйбрәт алып яшәргә насыйп итсен. Баракаллаху лана ва лакум фил Qur'анил азим ва нафa'ана бил аяти ва зикрил хаким иннаху хувал гафурur рахим.